Русияның Федерация шурасы президент Владимир Путинның Украинаға ғәскер керту вәкалетін ғәмәлдән шығарды. Март айында парламентның югары пулаты керек булган очракта Путинга Украинада хәрби көч куллану вәкаләте биргән иде. 24 июньдә Венага рәсми сәфәргә китәр алдыннан Путин бу вәкаләтне бетерүне сорап мөрәҗәгать итте. Шулай ук Мәскәүдә Мәскәү канунсыз репрессияләнгәннәр берләшмәсе үзенең 25 еллыгында Соловецкий ташы янында митинг үткәреп, андагы һәйкәлгә чәчәк бәйләмнәре салды. Чыгыш ясаучылар хәзер Русиядә Сталинның җинаятләре онытылуга, ә Сталин лагерьлары аша узганнарны күрмәмешкә салышуга борчылу белдерде. Гыйракның көнбатышында иминлек көчләре һәм хөкүмәт яклы сугышчылар Анбар вилаяте башкаласы Рамади янында сөнни сугышчылар белән берләште. Әл-Җурайши шәһәре янындагы бу атышларда Әл-Каида төркеменә кергән Гыйрак Ислам дәүләте һәм Левант исемле сугышчан төркем әгъзалары катнаша. Хәзер Гыйракның төньягындагы һәм көнбатышындагы шактый зур өлеше әлеге төркем сугышчылары кулында. Гыйракның көньягында яшь активистлар илнең бер бөтенлеген яклап митинг уздырды. Басра шәһәрендә узган җыенда алар террорчылыкка һәм Гыйрак Ислам дәүләте һәм Ливан төркеменә протест белдерде. Әрмәнстанда милләтче Цыга Крон фиркасы тарафдарлары фирка җитәкчесе Шант Харитюнянны хөкем итүче Ереван мәхкәмәсе бинасы янында митингка җыелды. Харитюнян үзенә каршы җинаять эше Русия КГБсы кушуы белән оештырылганлыгын белдерде. Харитюнян һәм хөкем итүче тагын дистәләп кеше узган көзнең ноябрь айында Ереванда активистлар һәм тарафдарларның полиция белән бәрелешүеннән соң кулга алынды. Әфганстан башкаласы Кабулда хатын-кызларның хөкүмәттән бәйсез оешмасы көч куллануга дучар булган хатын-кызлар өчен сыену урыннары кагыйдәләре турында сөйләшү уздырды. Кагыйдәләр җыентыгы хатын-кызлар эшләре министрлыгы ярдәмендә Әфган сыену шелтәре исемле оешма тарафыннан әзерләнгән. Таҗикстанда хөкүмәт вәкилләре чит илләрдә яшәгән таҗик эшкуарларын илнең үсешенә үз өлешләрен кертергә чакырды. Бүген дүшәмбедә таҗик эшкуарларының 2 көнлек җыены тәмамланды. Чарада чит илләрдә күпчелеге Русиядә яшәгән таҗик диаспоралары вәкилләре катнашты. Кыргызстанның көньягындагы Баткен шәһәреннән 25 бала Таҗикстанга 12 көнлек җәйге ялга килде. Таҗикстанның Кайрак ком санаториенең балаларны ялга чакыруы ике ил арасындагы мөнәсәбәтләрне җайлауга багышланган 2 хөкүмәт программа кысаларында мөмкин булды. Быел ике ил арасындагы киеренкелек шик буендагы бәрелешләргә дә китерде. Грузиянең хезмәт, сәламәтлек һәм социаль яклау министры Тифлиснең үзәк хастаханәсенә килеп, дәүләтнең сәламәтлек саклау программаның 1 еллыгына нәтиҗә ясады. Әлеге программ 1 ел элек Грузия халкына бушка медицина ярдәме күрсәтү өчен эшли башлаган иде.